Поговорим потом с вами про аналитические жанры журналистики и немного обсудим интервью. Черно-белые страницы, и там фотографии и тексты. Кызлар язган материалларны мин шушы гәзитнең битләренә полосага салып барам. Фотографияләр, фотографии, самое главное, должны быть качественными. Санкт-Петербургтагы. Мы решили взять у нее интервью, так как считаем ее работу очень интересной, привлекательной для нас. Җанагай отрядының журналы. Каян алып килгәннәр? Сезнең монда Баба Яга, Зина дигән. Сезнең монда аларны болай итеп ертып уйный аласыз. Икенче биттә главный символ чыга, Айбалының, Айбалы чәчәге. Классы классные. Я уже на ложках и на бубне научился играть.